Хаваскер бақшашы Мария Гарапшинаның урақ істі қыш ортасында оқ башлана. Хәзірді теплицада ішінің қызған шағы. Бірдегі үсінтілер түрлілігінен күзілер қамаша, зауқлы шешеклерден алып, түрлі тәмләткішлерге қадар бар. Ерте язда бақшашының қиярлары да мол оңышы білән сүйіндірірге өлгірген инде. Для того, чтобы получить ранний урожай огурчиков, нужно посадить рассаду вовремя. Вот этой рассаде уже где-то, наверное, месяц. Огурчик – это очень прожорливая культура, она любит очень подкормки, органические минеральные удобрения, а также подвязывание. Шунда ук помидор үсентеләре дә күтәрелеп килә. Хаваскер бакчачы халык сынамышларына, ой календарына игътибар бирми. Барысында күңел кушып башкарганда мул уңыш алырга була дигән фикердә ул. Томаты я сею 8-10 марта. Как вот научили меня мои родители, что перец надо сеять в 15-20 числах, а томаты нужно сеять с 8 по 20 марта, так я и сею. Никогда не пользовалась никаким лунным календарем или еще какими-то другими приметами. Благоприятные дни, неблагоприятные. Все для меня это ничего не значит. Мария Гарапшина үсемлекләрнең витаминнарга бай кечкенә үсентеләрен микрояшеллектә үстерә башлаган. Сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар арасында соңгы вакытта микрояшеллек куллану бик популярлашты. Шулай ук язгы эшләрнең берсе агачларны һәм куакларны акбур яисә махсус катнашмалар белән эшкәртү. Бу эшне озакка сузмыйча җылы кояш карау белән башкарырга кирәк ди ул. Тоже нужно сделать в марте для того, чтобы наши деревья уберечь от, во-первых, застаивания воды, что пагубно повлияет на дерево. Нужно убрать снег вокруг ствола. Можно сделать протаптывание снега вот таким образом, чтобы быстрее снег растаял, освободив крону. Үсентеләр белән шыгырым тулы теплицада җаның теләгән чәчәкне һәм яшелчә тәмләткечләрне табырга була. Бакчачы аларның һәр кайсы турында озаклап һәм тәфсилләп сөйли ала. Мария Гарапшинадан башкалар да киңәш сорыйлар. Белемнәре калганнарга яхшы уңыш алырга ярдәм итсә, сөенә генә ул. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.